Шуннан да соңгы 1-2 ел эчендә Россиянең бик күп төбәкләрендә мал-туар асрап, хәләл ит җитештерү һәм аны эшкәртү белән кәсеп итүче эшмәкәрләр күзгә күренеп арта башлады. Сер түгел, мондый төрт ризыкны бүген мөселманнар гына түгел, башка дин вәкилләре дә бик теләп ала. Аңа ихтыяҗ Ульяновскида да ел сайын арта бара. На последнем Казань саммите первые 3 компании из Ульяновской области мы представляли, которые недавно получили сертификаты халяль. Это компании производства мясопереработка, мясо птицы переработка. И уже у нас имеется, говорю, 3 первые компании, которые полностью по стандартам халяль. Причем это большое промышленное производство. Россиядә моннан берничә ел элек оешкан Халыкара ислам бизнесы ассоциациясе мондый төр форумнарны, укыту семинарларын ел дәвамында илебезнең төрле төбәкләрендә уздыра. Ульяновскида ул әле бүген беренче тапкыр гына үтә. Этот форум мы сделали для наших предпринимателей, мусульман Ульяновской области, которые что-то производят, какую-то свою продукцию, занимаются бизнесом. Мы решили такой форум провести. Он будет как обучающий, как познающий, будут знакомиться, представлять, презентовать свою продукцию. А также пройдут ряд семинаров обучающих. То есть приедут спикеры, будут выступать, развитие IT-технологий. То есть, некоторые у нас есть по программе прописано. Әле яңа гына эшмәкәрлек белән шөгыльләнә башлаучы яшь татар егетләре бу көнне форум барышында үзләрен кызыксындырган байтак сорауларга җавап алды. Күп еллардан бирле бу эш белән кәсеп итүчеләр исә үз тәҗрибәләре белән уртаклашты, фикер алышты. Алар законлы юллар белән киремле хәләл эшне оештыру, салым түләү тәртибе хакында да гади тел белән аңлаттылар. Сөйләшүдә сүз бергәләп бер-береңә ярдәм итеп эшләүнең дә уңайлы яклары хакында да әйтелде. Дөрес әйтелде анда, что безнең мөселман халкы алар һәрберсенең җепселләре бар эшмәкәрлеккә. Һәрберсе үзенә йомылган, үзенә эшлиләр, эшне үзләренә күрә яхшы алып баралар. Но амына шулай җыештыру, бер-береңнән үрнәк алып, бер-береңнән күреп, бер-берең белән киңәшеп эшләсәң, аралашып эшләсәң, ул бизнес алгарак китәр дип уйлыйм. Ульяновск өлкәсенең кече һәм орта эшмәкәрлекне үстерү корпорациясе рәисе Руслан Гайнетдинов мондый укыту семинарларын ешрак оештырырга, бөтен дөнья татар конгрессы эшмәкәрләр өчен ел сайын уздыра торган чараларда активрак катнашырга чакырды. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Ахмед Мәдәрисов, Яңа Гасыр каналы.